Тапшырыбызга килгән беренче тәбрик хаты ошо көндәрдә һикән яшен каршы алучы Шафиқа Минислам кызы Зиянгировага юллана. Уны безгә юбилярдың якындары язып ебәргән. Сөйкле апайыбыз 1942 елның 12 ноябрендә Шишмә районының Түбән Хәҗәт авылында 4 балалы ишле гаиләле иң өлкәне булып дөньяга аваз ала. 1959 елда мәктәпте тамамлагандан соң тырыш ныкышмал кыз үз юнын үзе күрү нияте менән Өфөгә килеп хезмәт юлын тимер юлында башлап ибәрә. Кадерле кешебезнең шунда эшләгән мәле нык истә калган дип хатын дәвам итә бер туган һеңлеһе Миләүшә. Апайым үзенең кесе тугандарына безгә нык ярдәм итте. Кием-халым, күстәнәсен дә ала торгайны. Калага авылдан килгән һәркем уга тукталды. 1963 елда балалар баксаһына хуҗалык мөдире булып эшкә урынлаша. Кайда гына эшләһә лә үзен хезмәттәшләре яратып, хөрмәт итеп торды. 1966 елда күрше авылы егете Риф Гумәр улына кияүгә сыгып, матур итеп тормыш корып ибәрәләр. Бер кыз үстереп, лаеклы тәрбия, белем биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Олы яшькә җитһә лә апайыбыз кул каушырып тик ултырмай. Бакса тултырып емеш еләк үстерә, сәскәләр ярата, аш-һауга ла бик оста. Касан гына килһәк тә ихлас күңел, асык егет өстәл тулы хөрмәт менән каршы ала. Апайыбыз безнең үрнәк алыр кешебез, уга охшарга тырышабыз. Нәзакәтле лә, хисле лә, акыллы ла, йомшак күңелле лә ул. Кадерле беде бүгенге матур улы байрам көндә һиңә күңел түренә йылган иң йылы хисләребезне, бетмәс төкәнмәс рәхмәт сүзләрен генә yetkirгебез килә. Сөйкле безнең, без һине бик нык яратабыз. Безнең өчен эшләгән изгелекләрең өчен сикһез рәхмәтлебез. Һинең алдыңда баш иябез. Кызың, янсәрең, бүләң, кияүеңнең, тугандарыңның изгелеген һәм тәрбиясендә. Безнең һөюбезне тоеп, авырмай, һызланмай, бәхетле картлык кисәргә язһын итеп теләйбез. Рәхмәт апай һиңә, мең рәхмәт. Бар нәмәгә булдың түземле. Сәламәт бул, кайгылар хис күрмә. Ходай улылаһын үҙеңде. Безнең өсөн мәңге кадерле һин, Ходай кушһын бергә яшәргә. Йөр йөҙөндә күпме кеше яшәй, иң якыны безгә һин генә. Кыуаныстар шишмә булып акһын, күтәренке булһын күңелең. Именлектә безнең менән бергә үтһен гөрләп һинең гомерең дип, матур шигырь юлдарына кушып изге теләктәрен һеңлеләрегез Миләүшә, Шакира, тормыш иптәшегез Риф, кызыгыз Гүзәл, кияүгез Юрий, янсәрегез Олеся, кияүгез Алмаз, бүләгез Рамаз, тугандарыгыз Марат, Лия, Эдуард юллай. Хөрмәтле Шафиқа Минислам кызы, бездә һеҙҙе барлыҡ ижади төркөм исеменән ғүмер байрамығыҙ менән тәбрик итәбеҙ. Яҡындарығыҙҙың ҡәҙер хөрмәтенә төрөнөп кенә именлектә ғүмер итергә насип булһын. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Manzara bik күпеләрдә, күрше-күршегә керешми. Туган-туганнар белән йөрөшми, саулык бирешми. Туган-туганнар белән йөрөшми, саулык бирешми. Аллага шөкер бергәбез, Аллага шөкер бердәнбез. Шын туганнарча яшәдек, шын туганнарча яшибез, электә бүгендә без. Шын туганнарча яшәдек, шын туганнарча яшибез, электә бүгендә без. Сез мин диеп, мине сез диеп, Üzülə turğanlarım, bu kimning tuğanlarısın, bu kimning tuğanlarısın, bu minim tuğanlarım. Bu kimning tuğanlarısın, bu kimning tuğanlarısın, bu minim tuğanlarım. Allah'a şükür birgəbiz, Allah'a şükür birgəbiz. Şın tuğanlarca yaşadık, şın tuğanlarca yaşayız, ellikte bugünde biz. Şın tuğanlarca yaşadık, şın tuğanlarca yaşayız, ellikte bugünde biz.
Ана qaşı qara qarşı Eşimiz birge başımız Hasret görmesin başımız Hasret görmesin başımız Sağ olsun her qaysımız Hasret görmesin başımız Hasret görmesin başımız Sağ olsun her qaysımız Allah'a şükür birge biz Allah'a şükür birden biz Şın tuğanlar şey yaşadık Şın tuğanlar şey yaşayız Ellikte bugün de biz Şın tuğanlar şey yaşadık Şın tuğanlar şey yaşayız Ellikte bugün de biz Partayışır bizi tuğanlar Soğunmasın aralar Aralarının bir demligin Davam etsin balalar Aralarının bir demligin Davam etsin balalar Allah'a şükür birge biz Allah'a şükür birden biz Şın tuğanlar şey yaşadık Şın tuğanlar şey yaşayız Ellikte bugün de biz Şın tuğanlar şey yaşadık Şın tuğanlar şey yaşayız Ellikte bugün de biz Ellikte bugün de biz Allah'a şükür birge